Композитор Нәжип Жихановның тұрмыш иптәші һәм музейның бірінші директоры Нина Жиханованың туына езел. Шуңайдан Татарстан Республикасы Милли музейында үткәрелгән хәтер сақшысы шарасында туғаннары, мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләре катнашты. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Нина Ильична 40 елга якын күренекле татар композиторының тормыш юлдашы була. Мәскәү нефть-химиясе һәм газ сәнгате институтын тәмамлаган кыз үзен балалар тәрбияләүгә һәм өй мәшкатьләренә багышлый. Соңгы 20 ел гомерен ире Нәҗип Гаяз улы турында истәлекләрне, аның иҗади мирасын, игелекле исемен саклауга багышлый. Ул композиторның мемориаль музееның оештыручысы, аның беренче директоры да була. Все, кто собрались здесь, это люди, которые так или иначе знали. Монда килгән кешеләр Нина Ильична Жихановнаны күреп белгән. Алар аның гүзәллегенә, фикер йөртүенә ияреп, яңаша дөньяга карый башлаган. Мин дә шулар рәтендә. Нина Жиханова музейда Нәҗип Гаязов тормышындагы кебек музыка яңгырап торуы өчен тырыша. Аның башлангычы белән музей диварларында музыкантлар белән формаль булмаган очрашулар үткәрә башлады. Шундый очрашуларның берсендә Нина Ильична композитор Леонид Любовскийга Жихановның Кытайның Сары ләк-ләк исемле Кытай халык әкияте буенча тәмамланмый калган балетын азагына җиткерергә тәкъдим итә һәм ул проект уңышлы гына тәмамлана да. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.